Әгъузу биллахи минәш шайтанир раҗим. Бөтенесе ишетәсезме? Иншалла. Бисмиллахир рахманир рахим. Вассалату вассаламу аля набийна Мухаммадин ва аля сахби аҗмаин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Э, Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, кайда гына кешеләр җыелмасалар ди, Аллаһ Тәгаләне искә төшерергә. Анда фәрештәләр иңәләр ди. Һәм тынычлык төшә ди. Ягъни бу Аллаһ Тәгаләнең илчесе шулай дип әйтте. Без монда мәчеткә килдек. Мәчет ул Аллаһ Тәгалә иң яраткан урыны. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, иң яраткан урыны Аллаһ Тәгаләнең ди, ул мәчет ди. Ә иң яратмаган урыны нәрсә дип әйтте? Базар диде. Шуның өчен базарга барганда беренче бармагыз ди, соңгы булып чыкмагыз ди. Ягъни базарга барырга ярый. Ярамый түгел. Сатарга да ярый, алырга да ярый. Просто хәдистә килә, иң яраткан урыны мәчет, ә иң яратмаган базар ди. Чөнки базарда анда шайтан бар, анда ялган да бар, анда үлчәүдә дә ялган бар. Ә мәчет бу Аллаһның йорты. Аллаһның йортында гел тынычлык була. Менә укырга апалар да киләләр. Э, мәчеткә җомгада да киләләр. Анда Аллаһ Тәгалә күңелгә тынычлык сала. Минем вагазым сөйләсе килә иде. Анда төрле тема монда керә инде. Иң беренче шөкер темасы килә. Менә шөкер тема. Шөкер. Мин дә яратам кайтып сөйләргә теге моннан күрсәтеп инде. Шөкернең фазыйләте дип атала. Шөкер итүнең өстенлеге. Нәрсә ул шөкер? Аллаһ Тәгаләгә рәхмәт әйтү инде. Э, шушындый ниәмәтләр биргән өчен инде. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә: "Вашкуру ни'маталлахи". Ин кунтум ияху та'будун. Аллаһ Тәгалә биргән нимәтләргә шөкер итегез ди. Әгәр дә сез Аллаһ Тәгаләгә табынган булсагыз ди. Ягъни Аллаһ Тәгалә үзе куша безгә шөкер итәргә. Аллаһ әмер итә. Безгә шөкер итәргә. Аннары тагын бер аятта әйтә, "Вашкуру ли ва ла такфурун", миңа шөкер итегез ди, миңа көферлек кылмагыз ди. Шуның өчен галимнар бер китапта язылган и, анда зур галимнар әйткәннәр, шөкер буенча, синең монда бетергеч бармы? Э, шөкер буенча кеше бүленә биш төркемгә. Беренчесе төркем нигъмәтне танымый. Безгә бит инде Аллаһ Тәгалә нигъмәтләр бирде. Ага. Әйе. Беренче төркем ниәмәтне танымый. Мөгаллимнәр әйтәләр. Бу шөкер итми. То есть ниәмәтләр бар бит инде күз күрә, колак ишетә, аяклар йөри. Анда тынычлык, бу бөтен Аллаһ Тәгаләнең биргән ниәмәтләр. Ниәмәтне танымый, ул шөкер итми. Икенчесе ниәмәтне таный, таный ниәмәтне. Әмма нигъмәт бирүчене танымый. Нигъмәт бирүче кем ул? Була ул Аллаһ. Бу да әйтәләр галимнәр шөкер итмәүче ди. Өченчесе Кем була инде ул? Нимәтне таный. Нимәт бирүчене дә таный. Аллаһны да таный. Әмма шөкер итми. Без бит шөкер итәбез. Мәсәлән, дога бар. Ашагач, әлхәмдүлилләһи ләзи атгамана ва сакана ва җана муслимин. Беләсездер. Аллаһ Тәгаләгә мактау булсын. Безне, әлхәмдүлилләһи атугаманы безне ашаткан өчен, безне эчерткән өчен, безне мусульманнар кылган өчен инде. Без ашагач Аллаһка рәхмәт әйтәбез. Үзебезнең балаларыбызны да шуңар өйрәтергә тырышырга кирәк. Үзебез дә аңа рәхмәт әйтәбез. Ашау алдыннан бисмилла әйтәбез. Кием кигәндә дә Пәйгамбәр саллаллаһу догасы бар. Әлхәмдүлилләһи касани хада сауб ва разакнихи мин гайри хаулин минни ва ла кувва. Тоже Аллаһ Тәгаләгә шөкер ни'мәтләр, шөкер әйтәбез, рәхмәт әйтәбез, Аллаһ Тәгаләне мактыйбыз. Киемне кигән өчен инде, киемне Аллаһ Тәгалә киемне кияргә булышкан өчен. Аллаһ Тәгалә безне киемне кияргә булышмаса, без аны кия алмыйбыз, киемне. Дүртенчесе ни'мәтне таный. Моны да таный. Аллаһ Тәгаләне дә таный. Шөкер дә итә. Әйтәбез, Аллага шөкер ди. Әмма Наконец. Әмма буйсынмый. Аллаһка буйсынмый, но намаз укымый, ураза тотмый. Буйсынмый Аллаһка. Аллаһка шөкер дип йөри, но галимнар әйтәләр, ул да шөкер итми ди. Бишенчесе инде сез аны үзегез әйтә аласыз. Аллаһ ни'мәтне таный, Аллаһ Тәгаләне таный, шөкер итә, буйсына. Менә монысы инде галимнар әйтәләр, шөкер итүче ди. Менә шөкер итәр өчен нәрсә кирәк? Аллаһка буйсынырга кирәк. Менә без Алла ул вакытта Аллаһка шөкер иткән булабыз, иншалла. Мәсәлән, сезнең балаларыгыз бар бит инде. Внукларыгыз да бар. Мәсәлән, әйтәбез балага кушабыз берәр нинди эшне кушабыз инде. Әйтә, әни, мин сине яратам, но эшне эшләмим. Бу вакытта әти-әни нинди хисе була инде? Әгәр дә бала әти-әнине белә, таный, анда аңар рәхмәтләр әйтә, но әти-әнигә буйсына. Ул вакытта әти-әни аны ярата башлый. Шулай бит? Болай да ярата, но тегеләй ярата башлый күбрәк инде. Кайсысы әйбәтрәк бит? Который буйсынганымы? Менә мәсәлән инде теге әти-әнигә рәхмәтләр әйтеп йөри, но буйсынмый. Или икенчесе әти-әнигә рәхмәт әйтә и буйсын, буйсына, буйсынганы әйбәтрәк бит инде. Монда да шулай колак телдә куша намаз укырга, намаз укыйбыз, ураза тотарга, ураза тотабыз инде. Менә ул вакытта без Аллаһка шөкер иткән булабыз, иншаллаһ. Шөкер итәргә, нәрсәгә без шөкер итәбез инде? Нинди нимәтләр безгә Аллаһ Тәгалә бирде? Нәрсә өчен без Аллаһ Тәгаләгә шөкер итәбез? Аллаһ Тәгалә әйтә, "Ва лакад халакна инсана мин сулалатин мин тин." Иң беренче кешене ди, мин балчыктан бар кылдым ди. Әл-Муъминун сүрәсе 12 аят. Андары әйтә, "Сумма җагалнаху нутфатан фи карарин макин." Андары без аны яхшы урынга урнаштырдык диде. Әгәр дә без үзебезгә артка карасак, безнең булды әти-әни. Әти-әнинең булды әти-әнисе, то есть әби-бабай безнең була инде. Аларның әти-әни булды. И безнең кайта Адәмгә, безнең кайта Хавага инде. Адәмне Аллаһ Тәгалә барлыкка китерде, кызыл балчыктан барлыкка китерде. Кызыл балчыктан түгел, ә балчыктан барлыкка китерде инде, төрле-төрле төстән алып инде. Аннары аның кабыргадан алып Хаваны барлыкка китерде, хатын-кызны инде. И шушы ике кешедән ди Аллаһ Тәгалә әйтә, күп итеп дөньяга иратларны чәчтем ди, күп итеп хатын-кызларны дөньяга җибәр чәчтем дип әйтә инде. Яндары безне Аллаһ Тәгалә әйтә, ана карнына урнаштыра. И Аллаһ Тәгалә аны әйтте яхшы урынга ди. Яхшы урында без әни эчендә барка киләбез. Аннары Аллаһ Тәгалә әйтә, "Сумма халакна нутфата алакатан." Аннары без шушы тамчыны ди, тамчыдан оешкан кан барка китерәбез ди. Фахалакна алакатан мудгатан. Аннары оешкан каннан ди ит кисәге ди. Аннары ит кисәктән ди сөякләр барка китерәбез, скелет ясыйбыз ди. Аннары шушы скелетка ит киертәбез ди. Ит барка китерәбез ди. Аннары сумма аншатнаху халкан ахар. Аннары икенче төрле без аны барка китерәбез, кеше рәвешенә кертәбез. Вә тәбәрәкаллаху ахсанул халикин. Аллаһ Тәгаләгә тәбәрәк, бәрәкәт булсын. Иң күркәм барлыкка китерүчесенә ди. Менә шушы аятка хәзер кайтыйк. Без вообще юк идек бөтенләй. Бөтенләй без юк идек, кайчандыр булмадык без бөтенләй. И бер вакыт килеп җитте, без ана карына барырга килдек инде. Шәп икән бу. Болай беренче куйдылар. Ярар, болай гына сөртәм, чалга әйбер кыстырам. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху әйтте, бер хәдистә килә. Беренче 40 көн, беренче 40 көн ана карнында кеше ди тамчы булып ята ди, тамчы. Икенче 40 көн Оешкан кан ди. Өченче 40 көн ит дип килә инде. Андары шушы 3-40 көн үткәч була 120 көн. Аллаһ Тәгалә фәрештә белән фәрештәне җибәрә, җан өрә. Җан. Ә җан каян килеп чыккан безнең? Безнең тәндә әмиребез җан. Җан чыкты, все, кеше бу, бу дөньяда юк, теге дөнья китте. Менә фәрештә килә шушы җан белән. Ә шушы җан кайда булган элек? То есть ана карына кергәнче кайда булды җан, беләсезме? Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә, Адәмне бар кылгач ди, Адәмне. Шушы адәмнән бөтен җаннарны чыгарган икән, без анда булганбыз. И Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә, безгә сорау бирде. Мин сезнең Раббыгыз түгелмени дип, без әлбәттә, син безнең Раббыбыз дип әйткәнбез. Хәтерлим берәгез юкмы аны? Хәтердә бармы ул әйбер? Юк. Мин дә хәтерләмим, сез дә хәтерләмисез аны. Нишләп шулай? Потому что Аллаһ Тәгалә безнең памятьтән аны алган. Үзенең хикмәте белән. Без аны истә түгел. Но аны безне искә төшерәбез без аны үлгәч. Кыямәт көндә. Үлгәч без аны искә төшерәбез. Аллаһ Тәгалә сорар, кем сынымнарга, потларга табына? Син бит үзең вәгъдә кылдың миңа табынырга дип, нишләп сынымнарга табындың дип Аллаһ Тәгалә сорар. Юл аны искә төшерер. Менә безнең Аллаһ Тәгалә җаннарыбыз бар кылган и какой-то бер урында булганнар. Мин белмим, анда э, килми бугай анда мәгълүмат. Вакыты килеп җиткәч, шушы җанны ана карына җибәрә Аллаһ Тәгалә. Әни эченә җибәрә инде. Фәрештә белән. И шушы фәрештә җанны эрә. И бала селкенә башлый. Ана карнында. Вроде кеше мәет ие, ә каяндыр терелде бу. Аллаһ Тәгалә Коранда әйтә бит, мин ди мәетләрне терелтәм ди. Мәетләрне терелтә. Без үлгәннән соң безне тагын терелтә. Ничек моңа ышанырга? Без бит мәет идек ана карында. Безне бит тере кылды Аллаһ Тәгалә, тере итте безне. Ана кешесе 120 көннән соң моны сизә башлый, бала селкенә башлый. Шулай бит, име? Бала селкенә башлый бит. Баланы сизә башлый. Нишләп? Потому что җан кергән бала моңа. Бу уже тере. Ә 120 көнгә хәтле ул мәет. Ит кисәген әле ул. И аннан соң постепенно җан анда яши, 5 ай тирәсе инде ана карнында. Бөтенесе бергә 9 ай була. И аннары дөньяга чыга. Менә кара шушы процессны. Без Аллаһ Тәгаләгә шуның өчен рәхмәтле булырга тиеш түгелмени? Неужели без үзеннән үзебез барырга килгәнбез? Теге бер Араб сөйли инде, теге бер вагазын тыңлаганым бар. Бер гаиләдә җиде бала булган. Э, иң кечкенәсенә 4 яшь кыз, иң зурысына 12 яшь малай. И хат, моның хатыны 8 балага узган. Хәзер бөтен балалар хәзер уйлый башлады, Ничек шушы бала ана карнынан чыгар микән дип. Ә 4 яшь яшьлек бала әйтте шундый сүзләр. Чыгым то ну, понятно, кайдан ничек чыга ул ди. Ә вот ничек анда керде ди, миңа непонятно ди. Менә бала ничек ана эченә кергән. Уйлап карыйк, ничек кеше ана эченә керә. И ана эше это фабрика по изготовлению человека. Шулай бит? Бар фабрикалар, бар заводлар, анда машиналар ясыйлар һәм башка һәм башка нәрсә ясыйлар. Ә монда кеше барлыкка килә. Фабрикада, заводта күренә кем ясый машинаны. Ә кешене кем ясаганы күренми. Әгәр дә әйтсәк, әни ясады дип, әни ясамады бит инде баланы. Бала үз үзен ясамады. Ә кем ясады? Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә, мин ана карында шундый рәвештә барлыкка китерәм ди. Без дөньяга барлыкка килүендә дә үзенең бер могҗизасы бар, без Аллаһ Тәгаләгә рәхмәтле булырга тиеш түгелме? Рәхмәтле булырга тиеш. Менә Аллаһ Тәгалә үзе Коръәндә әйтә, карагыз тирә-юньгә ди, үзегезгә карагыз ди. Миңа шөкер итегез, рәхмәтле булыгыз ди. Аннары Аллаһ Субхану Тәгалә әйтә, وَجَعَلَ لَكُمُ السَّمْعَ وَالْأَبْصَارَ وَالْأَفْئِدَةَ قَلِيلًا مَا تَشْكُرُونَ Сәҗдә сүрәсе 9 аятьтә Аллаһ Тәгалә әйтә. Сезгә ясадым ди. Барака китердем ди ишетү аппараты. Ишетү ул колаклар була. Аннары Аллаһ Тәгалә әйтә, "Вәл абсара" Беренчесе, икенчесе күрү аппараты бу күзләр була. Аннары Аллаһ Тәгалә әйтә, "Вәл афидах" Йөрәкләр дип килә. Раз Аллаһ Тәгалә моны йөрәкләрне упоминать итә икән, значит, аны мөһим әйбер монда. Йөрәкләр, җан анда була безнең инде. Йөрәк бу безнең асыл, то есть тәннең була инде. Карагыз, ана эчендә барака килә башлый күзләр, колак һәм йөрәк. Яндар Аллаһ Тәгалә әйтә, "Калилән мә тәшкурун" ди, бик әз кешеләр миңа шөкер итәләр ди. Галимнар әйтәләр шушы аятны аяттән Аллаһ Тәгалә зрә әйтми икән ди, шушы өч агзаны безгә искә төшерә. Шушы өч агза белән без Гыйлем алабыз. Шушы өч агза булмаса, гыйлем ала алмыйбыз без. Куймасам да була. Менә Аллаһ Тәгалә әйтә, ишетүне бирәм ди сезгә. Менә Аллаһ Тәгалә әйтә, "Вәҗәгәләкум ас-самга вәл абсара" күз бирәм ди. Вәл афида йөрәкләр бирәм ди. Калилән ма тәшкурун бик әз кешеләр миңа теге шөкер итәләр ди. Ягъни ана эчендә Аллаһ Тәгалә безне аната. Бер тамчы ит кисәге ди. Аннары ит кисәгеннән соң, э, то есть э, оешкан кан ит кисәге ди. Сөякләр ди, сөякләргә ит кертәм ди. Кеше рәвешенә кертәм ди. Менә ишетү аппараты бирә, күрү аппараты бирә, йөрәкләрне бирә. Ана эчендә шундый безнең агзалар баракка килә. Без шушы өчен Аллаһ Тәгаләгә шөкер итәргә тиеш түгелме? Шөкер итәргә тиеш. Аллаһ Тәгалә әйтә, бик әз кешеләр ди, миңа шөкер итәләр ди. Менә бу шушы өч агза белән галимнәр әйтәләр, без гыйлем алабыз. Бер агза булмаса, өч агза булмаса, без гыйлем ала алмыйбыз. Но представьте, күрү аппараты юк икән безнең. Без шушы нимәтләрне теге кадер белә башлыйбыз кайчан? Кайчан бу нимәт югала. Колак ишетми башласа, күзләр күрми башласа, аяклар йөрми башласа. Без болай әйтәбез, күз күрә тиеш инде ул, колак ишетергә тиеш инде ул, аяклар йөрергә тиеш инде ул. Бер вакыт йөрми башласа, ишетми башласа, күзләр күрми башласа. Ой, как күп нимәт югалган бит, шулай бит. Бер хәзрәт бер вагазында сөйли, әйтә, дөньяда ди десятка миллиардерлар бар ди. То есть иң бай кешеләр дөньяда. Арасында бер кеше бар ди. Аллаһ Тәгалә аңар бик күп нимәтләр биргән ди, байлык биргән ди, шул хәтле күп. Бу миллиардер дөнья күләмендә инде. Но бер нимәтне алган ди. Бәдрәфкә нормально йөри алмый ди, ул кататор белән йөри ди. Ягъни аденопростатит белән авырта, нормально бәдрәфкә йөри алмый, кататор аркылы бәдрәфкә йөри. И ул әйтә, бөтен байлыкны бирер инде шушы нем э, теге э, нәрсә аппаратны алыр өчен ди. Без, оказывается, ул шушы кешегә караганда байрак икән. Без ашый алабыз, без эчә алабыз, без нормально хаҗәтне үти алабыз. Юсуф хәзрәт Дәүләтшинның бер китабы бар, э, намазның тәмен ничек тотарга дигән. Анда бер кыйсак китерелә инде. Элекке заманда бер патша яшәгән. Ялгышмасам, Харун Рашид дигән бугай. И шушы патша, ул мусульман патша булган, мусульман дәүләтенең патшасы булган инде. Ул якын тирәсендә гел э, теге хикмәтле хезмәтчеләрне Үзенә то есть иткән инде. Алган, эшкә алган инде. Хезмәтчеләрне тоткан. И бер хезмәтчене чакыра, миңа бер стакан су алып кил әле, ди. Су алып килә бер стакан сун, и шушы э, аның хезмәтчесе сорап бирә. Я хуҗа, ди. Вот шушы стакан суны күпмегә сатып алыр идең, ди, әгәр дә сусаган булсаң, ди. Вообще бер кая да су юк. Мәсәлән, чүлдә син бар, син чүлдә икән. Бер кая да су юк. Син эчәрсең килә, и син үләргә җыенасың. Ул уйлады да, ярты байлыкны бирер идем, ди. Аннары шушы стакан суны эчеп куя. И хезмәтче әйтә, менә хәзер хуҗа, ди, син эчеп куйдың, ди. Аны бит чыгарасы бар бит әле, бәдрәфкә барасы бар. Ә чыгара алмасаң шушы эчкән нәрсәне чыгарып булмый, мәсәлән. Бәдрәфкә йөреп булмый, кечкенә хаҗәт үтәп булмый. Бу патша уйлады да, ну, бөтен байлыкны бирерим, ди. И бу хезмәтче әйтә, алайса, синең байлыгың, ди, бер стакан сидеккә дә тормый икән, ди. Менә теге уйлап карыйк. Безнең өстәлебездә, мәсәлән, күп ризыклар. Мәсәлән, кеше бай икән, даже ул патша икән. Тортлар, нәрсә генә юк, бәлешләр, өчпочмак. Но, мәсәлән, тәмне сизмибез. Нимәт югаламы, югала. Ярар, ашадык, эчтек икән. Әле бит аны бәдрәфкә барасы бар. Чыгара алмасак, мәсәлән. Бөтен нимәтне күрми башлыйсың. Әгәр дә кеше авырта башлый икән, нимәтләр кеше күрми башлый. Шуның өчен безнең ашау бер нимәт, ашауның тәмен э, сизү бер нимәт, ә, ә чыгарасы бар бит әле, аның тагын бер нимәт. Шуның өчен без Аллаһ Тәгаләгә шөкер итәргә тиеш түгелме шушы нимәтләр өчен? Шөкер итәргә тиеш. Он, аннары Аллаһ Тәгалә әйтә, "Сумма иннакум бa'да залика ламәйтун", аннары сез әлбәттә үләчәксез ди. То есть Аллаһ Тәгалә процессны әйтә, әйтә, безнең бу дөньяга чыгабыз, бу дөньяда яшибез, аннары Аллаһ Тәгалә әйтә, үләсез ди. Сумма иннакум яумал кыямати тубгасун, аннары кыямәт көне тагын сез тереләсез ди. Коръәндә Аллаһ Тәгалә шулай дип әйтә. Менә Аллаһ Тәгалә безгә аната процесс. Безнең бар җан. Безнең бар җан. Безнең җаныбыз төрле этаплар үтә. Шушы җан какой-то безнең определенный бер урында булды. Мин аны бер урын дип язам инде. Аны исемен белмим. Ягъни әйттек бит инде, Аллаһ Тәгалә Адәмне барлыкка китергәч, бөтен җаннарны чыгарды, безгә сорау бирде, мин сезнең Раббыгыз түгелмени дип, без әйттек, әлбәттә дип. И шушы җаннарны Аллаһ та каядыр тота. Мин белмим аны. Беренчесе. Икенче стадия ана карыны. Икенче стадия җан ана карынында. Өченче стадия дөньяда. Дөнья. Менә безнең җаныбыз хәзер өченче стадиядә хәзер. Дөньядан соң кая бара? Кабергә керә. Аның исеме Барзах дип атала. Барзахның исеме промежуточный урын. Бу дөньяда түгел, ахиратта түгел, промежуточный урында кеше яши кабердә. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху әйтте, кеше кабердә яши ди, либо анда бер оҗмахтан бер ишек ачыла ди, либо тамуктан э, җәһәннәмнән бер ишек ачыла ди. Теге дөнья китеп барабыз, бу инде Аллаһ Тәгаләнең карамаганда. Без кая барабыз? Если мы заслужили җәннәт, Аллаһ Тәгалә безгә кабердә яхшы тормышны обещать итә инде. Әгәр дә не заслужили икән, утны вәгъдә кыла безгә. Һәм бишенче стадия кыямәт көне. Кыямәт көне. Бу уже кабердән Аллаһ Тәгалә безне чыгара. Анда уже хисап була. Кабердән кыямәт көне чыккач, кеше хисапны көтәчәк. Өч имтихан көтә. Кабердә имтихан көтә, кыямәт көндә имтихан көтә. Кабердә өч сорау бирәләр. Өч сорау. Раббың кем, динең нинди, пәйгамбәрең кем? Хәдистә килә, алар бик строгий экзаменаторлар, бик строгий. Без бу дөньяда да, мәктәптә дә, университетта буламы, куркабыз мондый экзаменаторлар, которые строгий. Анда еще строже дип килә. Ике фәрештә килә, Аларны берничек тә сатып алып булмый. Шпаргалка тыгып укып булмый. Теге кайбер абыстайлар шпаргалка тыгып җибәрәләр бит, э, җавапнамә дим инде. Гомер буе эчеп йөргән, аннары шпаргалканы ачты да, укыды да иҗмака кереп китте. Шулаймы? Шулай килеп чыгамы ул? Шулай килеп чыга алмый. Берничек тә шулай килеп чыга алмый. Поэтому өч сорау бирер өчен монда әзерләнергә кирәк. Аллаһка шөкер итәргә кирәк. Ә шөкер итер өчен кирәк намаз укырга, ураза тотарга, хаҗ кылырга. Кыямәт көндә өч имтихан көтә. Өч имтихан. Өч имтихан. Нинди имтихан? Беренчесе э, безгә гамәл дәфтәрен кайсы яктан бирәләр? Ике якта ике фәрештә безне язып баралар бөтенесен инде. Кеше вафат булгач, үлгәч, ул ябыла. Кыямәт көндә безгә аны бирәләр. Гамәл дәфтәре. Менә шушы гамәл дәфтәрен көткәндә кеше русча әйтмешли очень сильно будет переживать. Бик каты. Бик каты, потому что ул судьба решаться ителә инде, син кая барасың, оҗмахкамы или тамаккамы инде. Икенчесе, нәрсә була анда, беләсезме? Үлчәү була. Үлчәү. Бу турында Коръәндә Аллаһ шулай дип әйтә. Үлчәү, бу дөньяда үлчәү бар. Бу дөньяда без үлчибез анда, аптекада да үлчибез анда, кибеттә дә нәрсә үлчибез анда, ярмалармы, фруктлармы. Монда да үлчәү була, но монда үлчәүгә куялар безнең гамәлләрне инде. Аллаһ Тәгалә әйтә, ун як басса ди, изге гамәлләр басса ди, җмахка керә ди. Сул як басса ди, теге гөнаһлар ул тамыкка керә ди. Өченчесе сират күпере. Сират күпере. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху әйтте, сират күпере ди ул э, менә чәчтән дә нечкәрәк ди, кылычтан да үткенрәк ди. Уйлап карыйк, ничек чыгып була аны. Бу дөньяны э, менә күз алдына китерегез, мәсәлән, тау, тау ике тауны чыгара кирәк икән. Аста вулкан, лава кала, ут янып тора. И без шушы какой-то хотя бы кечкенә генә басмадан чыгып карыйк менә шуны. Ә бу э, моннан да нечкәрәк, кылычтан да үткенрәк дип килә. И кеше шушы үтә ала үзенең изге гамәлләргә, изге гамәлләр күбрәк кылып инде. Шуның өчен без менә мондый кабергә әзерләнәбез. Менә шушы өч сорау, өч нәрсәгә әзерләнәбез уже бу дөньяда. Намаз укып, ураза тотып, хаҗ кылып, мәчеткә килеп, без шуның белән әзерләнәбез. Кешеләргә изгелек кылып. Менә кешенең җаны шундый процесс үтә, иншаллаһ. Әгәр дә кеше Аллаһ Тәгаләгә буйсынса икән, Аллаһ Тәгалә шөкер иткән була, әйттек инде, Ә шөкер итсә, нәрсә була соң безнең белән? Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә: "Ва из тәәззәнә раббукум ла ин шәкәртум ла азиданнакум" ди. Сезнең Раббыгыз сезгә белдерде ди, әгәр дә сез аңа шөкер итсәгез ди, өстәрмен ди. Өстим, нәрсә өсти? Нимәтләр өстәлә. Шөкер итү белән нимәтләр өстәлә икән. Нинди нимәтләр барлыкка килә? Сатып алып булмый торган нимәтләр барлыкка килә. Аны сатып алып булмый. Ул нимәтләр. Нинди нимәт барлыкка килә? Иң зур нимәт Безгә Аллаһ Тәгалә бирде, аннан да зуррак нигъмәт юк. Ул дин бирде. Дингә керә намаз уку. Намаз ул үзе нигъмәт. Ул нигъмәт. Ул йөк түгел. Да, ул йөк, теге Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә, э, ул йөк ди, зур йөк ди. Намаз укый ди, уку ди. Иллә дә мәгәр кем намазны хушук белән укый ди. Нәрсә ул хушук белән уку? Намазны хушук белән уку. Намазны хушук белән уку ул уйларны кертмичә Аллаһ турында гына уйлап кына намаз уку. Сосредоточенность дип атала инде ул. Намаз укыганда, намазга баскач Аллаһ әкбәр дидек, монда шайтан котыра башлый. Нинди генә уйлар гына кертми. Сәлам бирдек, все, уйлар бетте. Уйлар керәме сезгә андый? Уйлар керә. Бөтен кешегә сезгә дә керә, миңа да керә. И Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте ди, пәйгамбәр саллаллаху әйтте, кемгәдер намазның ди языла ди уннан бер өлеше ди. Тугыздан бер өлеше ди, сигездән бер өлеше ди и так далее, яртысына хәтле. Без намазга бастык, без бит инде әле анда руку кылабыз, сәҗдә кылабыз, әлхәмд укыйбыз. Но намазның эчтәлеге бар. Намазның эчтәлеге ул хушук дип атала. Ул тел белән йөрәк Аллаһ белән сөйләшә. И без Аллаһ белән сөйләшкәндә нәрсә турында уйлыйбыз микән? Аллаһ турында уйлыйбызмы или дөнья турында уйлыйбызмы? Или безнең тиз-тиз намаз гына укып бетерә кирәкме? Бер хәзрәт әйтмешли, мин яратмыйм ди шундый кешеләрне, кем әйтә ди, әйдә тиз генә намаз укып алыйк әле ди. Ну, мәсәлән, син эшкә керештең икән. Эшлисең. Ну, эшкә керешкәч, теге эшне бетерәсе килә тизрәк бит инде, димме? Пока бетермичә чыгасы килми шушы эштән. И монда намаз килеп терәлде. Ни туда, ни сюда. Ну, нишләргә ни, намаз укымасаң бит инде гөнаһ була хәзер. Намаз укырга кирәк. Тиз, тиз генә тәһарәт алабыз да, басабыз да, әлхәмне тиз генә укыйбыз да, сәлам бирәбез, чыгып китәбез. Все, бетте шуның белән. Все, теге намаз артта калды, сиңа рәхәтләнеп эшне эшләргә була инде, базарга барырга була, кибеткә барырга була. Монда кунаклар килде, рәхәт бит инде. Ә намаз артта калды, все. Рәхәт. Менә безнең намазыбыз шундый дәрәҗәдә. Ә Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, әйдә, Биләл, азан әйт әле, намазда ял итик әле дип. Безнең намазыбыз йөк, ни өчен? Чөнки без ял итә алмыйбыз. Ни өчен? Чөнки безнең эчтәлегебез Аллаһ турында уйламый, ә дөнья турында уйлый. Һаман да дөнья, дөньяда да дөнья, намазда да дөнья. Ахирәт турында уйлый алмыйбыз. Теге бер сахаба булган. Сахаба ул бит инде Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху күргән кеше. Иман китергән кеше, иманда үлгән кеше. Ул сахаба уй белән еш китә иде, теге уйлана иде. Без уйланабыз бит әле. Аннан сорадылар, син хәзер кайда ди уй белән. Ул әйтә, кыямәт көндә ди мин хәзер сират күперен үтәргә җыенам ди. Берәребез уй белән әле сират күперен үткәне бармы? Юк. Ә ул аның уе ахиратта булган икән, дөньяда түгел. Безнең уебыз дөньяда, аның уй, уйлары ахиратта булган. Хәзер уйлый ничек сират күперен үтәргә. Менә не намаз укыганда, намаз ул үзенә нимәт, әгәр дә без аны хушук белән укысак, ул шул хәтле рәхәтлек булачак. Әгәр дә хотя бы 50%-ка аны җиткезсәк, шушы хушуклыкны. Үземнән әйтә алам, ул хушуклык иң җиңелрәк барлыкка килә, ул төннә намаз укыганда. Менә төнге намазлар бар бит, тәһәҗҗүд намазлар. Анда хушуклык күбрәк. Миңа үземә иң авыры өйлә намазы. Потому что син дөньяга керештең, дөньяда эшлисең, эштән бүлендең, и һаман синең теге уйлар әле дөнья. И монда синең тырышлык башлана инде, уй белән инде. Шайтан белән көрәшәсең. Аллаһ белән сөйләшәсең инде. Намаз укыгач, баракка килә безнең күңел тынычлыгы. Күңел тынычлыгы. Карагыз, боларны боларны бу бәйләнми теге бу әйбер э, матди әйбер белән. Бу матди әйбер белән бәйләнми бу әйберләр. То есть намаз матди әйбер белән түгел, хушух, то есть күңел тынычлыгы ул матди әйбер түгел. Ул бөтенесе связаны безнең җан белән. Җан белән. И кеше бәхетле була ала, кайчан аның җаны тыныч, бәхетле. Именно, ә без нәрсә эшлибез? Безнең бит инде состоим нәрсәдән? Тән, бар акыл, бар җан. Иң мөһиме монда була җан. Икенче урында акыл, өченче урында тән. Но без иң беренче игътибар кемгә бирәбез? Нәрсәгә бирәбез? Тәнгә. Киенәбез, туңмасын дип, тән өчен. Йорт салабыз, уют булсын, булсын дип, ике-өч этажлы бассейн белән салабыз. Яхшы мунчалар булсын дип, тән өчен. Яхшы машина сатып алабыз тән өчен. Тәмле ризык ашыйбыз тән өчен. Өйләнәбез тән өчен. Бөтенесе тән өчен инде. Тәнне бик яратабыз. Но җан кызганычка каршы артта кала. Тән бәхетле була, була алмый, пока җан синең бәхетле түгел. Ә ул бәхетне ала ала кайчан? Кайчан күңел тынычлыгы барлыкка килә, кайчан намазга баса, баса, кайчан намазы бирелеп укый. Теге бер хәзрәт сөйләде, элекке заманда бер әби булган. Карт әби инде бик мескен, бик факир, ашарга да бик булмаган инде. Бер теге кипкән ипине ала да, суга маныча да и каба. Әйтә, әлхәмдүлилләһ, теге Аллаһ Тәгалә мактау әйтә, шөкер итә. И әйтә, әгәр дә патшалар белсәләр иде, безнең күңелдә нинди рәхәтлек, тынычлык бар. Алар гаскәрне җыеп, ди, безгә килерләр, и шушы нимәтне тартып алырга, ди. Но ул нимәт Аллаһның кулында, тартып ала алмыйлар. Без кешегә э, теге кызыгабыз, бойгамы, яхшы йорт дип. Ә без кызыкмыйбыз, кемнең күңел тынычлыгы белән бар. Бәлки теге бай безгә көнләшәдер. Ул бай, машинасы бар, но күңел тыныч түгел. Потому что Аллаһка табынмый. Менә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва истәәззәна раббукум ла ин шакартум ла азиданнакум." Сезнең Раббыгыз сезгә белдертте, ди. Әгәр дә сез аңа шөкер итсәгез, ди, нимәтләрне өстим, ди. Менә нимәтләр баракка килә башлый. Рамазан ае җитә, ураза тотабыз. Ураза тотканда рәхәтлек баракка килә күңелгә, авыз ачкан вакытта. Хаҗ кылабыз. Хаҗ кылганда авыр тәнгә, җиңел түгел. Эссе, Но күңелгә рәхәт. Әгәр дә син Аллаһ Тәгаләгә ышанып хаҗны кылсаң, күңелгә рәхәт. Ни өчен хаҗдан соң, хаҗдан кайткач, тагын кеше хаҗга акча җыя башлый или гомрә акча җыя башлый? Потому что анда күңелгә рәхәт. Күңел шунда тартыла. Хәтта тәнгә авыр анда, җиңел түгел. Алла аннары Аллаһ Тәгалә әйтә, "Ва ин кафа ва илля ин кафартум инна газаби лашадид." Әгәр дә миңа көферлек кылсагыз, ягъни шөкер итмәсәгез ди, минем газабым каты ди. Димәк, шөкер итмәгән кешегә Аллаһ Тәгаләнең газабы, чөнки Аллаһ Тәгалә рәхмәт әйтми нимәтләр өчен. Галимнәр әйтәләр, әгәр дә кешедә нимәтләр кимеде икән, Әгәр дә кешедә нимәтләр кимеде икән, шөкер итсен ди. Әйтеп бит инде шөкер итү нәрсә Аллаһка буйсынырга кирәк. Намазга, уразага менә шөкер итсен. Аннары ул әйтә, "Ва ман шакара фа иннама яшкуру ли нафси". Кем дә кем шөкер итә ди, ул үзе өчен шөкер итә ди. Ва ман кафара фа инна рабби ганиюн карим. Но әгәр дә ул көферлек кыла ди, шөкер итми икән ди, белегез, сезнең Раббыгыз ди, бай ди һәм карим ди. Юмарт карим дип әйтәйин. Аннары тагын бер аят килә, Аллаһ Тәгалә әйтә: "Вассунал инсана бивалидейхи". Без васыять итеп кылдык ди кешегә ди, әти-әнигә рәхмәтле булырга. Менә Аллаһ Тәгалә үзеннән соң, беренчесе Аллаһ Тәгалә, Аллаһны без беренче урынга куябыз. Икенче урынга куя Аллаһ Тәгалә әти-әни. Без кешегә васыять итеп кылдык ди. Әти-әнине хөрмәт итәргә. Әти-әнине хөрмәт итәргә. Хөрмәт итәргә. Ни өчен Аллаһ Тәгалә әйтә? Хамалатху уммуху вахна галя вахн. Чөнки аны ана кеше эчендә ди, баланы ди авырлык белән йөртә ди. Аллаһ Тәгалә безгә моны әйтә. Аннары ва фисолику фи гамейни. Аннары аны имезү ди 2 ел ди, ел ди. Шул өчен миңа шөкер ит ди. Аннары әти-әнигә шөкер ит ди. Сез миңа кайтасыз ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Менә Аллаһ Тәгаләгә шөкер итәбез, әти-әнигә шөкер итәбез. Әти-әни әнигә хөрмәт хөрмәт күрсәтсәк, Коръәндә Аллаһ Тәгалә әйтә, сезнең әти-әнигез ди, яисә берәрсе ди, өлкән яшькә җитсә ди, аларга уфта дип әйтмәгез ди. Ни өчен Аллаһ Тәгалә әйтә өлкән яшькә дип? Теге бер хәзрәт әйтмешли, мин вагазны сөйләдем ди, шушы теге студентларга дип әйтә инде. Студентлар әйтәләр ди, ә без бит әти-әнигә уф дип әйтмибез ди. Хәзрәт әйтә, әле сезнең әти-әнигез яшь, кемгәдер 50 яшь, кемгәдер 60 яшь. Казанга киткәндә бәрәңге тутырып җибәрә. Ул вакытта син аңа уф әйтмисең бит инде. Итләрне тутырып җибәрә ди, ул вакытта син аңа уф әйтмисең бит ди. Но кайчан өлкән яшькә җиткәч, колагы ишетми башласа, акылдан язган булса, урын өстендә булса, ул вакытта безнең өстебездә әти-әнине карарга. Аллаһ ризалыгы өчен. Теге аннан соң кала мал аның өчен түгел. Мал өчен түгел. Ә именно Аллаһ ризалыгы өчен. Аллаһтан куркып. Менә шөкер буенча без икенче урында әти-әнине рәхмәтле булырга тиеш. Чөнки әни безне үзенең эчендә авырлык белән йөртте, авырлык белән алып кайтты, 2 ел имезү дип килә. Аннары Аллаһ Тәгалә әйтә, "Сәнәҗи шакирин" мин шөкер итүчеләргә ди әҗерләрне бирәм ди. Аннары Аллаһ Тәгалә әйтә, "Валлаху ахраҗакум мин бутуни уммахатикум". Аллаһ Тәгалә сезне ди ана карыннан чыгарды ди. Лә тәгъләмуна шәй'a, сез бер нәрсә дә белмәдегез ди. Ва җәгаләкум ас-сама, сезгә ди ишетә торган колак бирде ди. Күрә торган күзләр бирде ди. Һәм йөрәкләр бирде ди. Бәлки шөкер итәсез ди, Аллаһ Тәгалә әйтә. Аннары аят килә. Ами рахматихи җәгаләкум аль-ләйлә. Аннары Аллаһ Тәгалә нимәтне искә төшерә безгә. Төнне, төн. Аның рәхмәтенә булып тора ди. Җәгаләкум аль-ләйлә, төнне барка китердем ди. Ан-нахара, көнне ди. Икенче, икенчесе көн. Ни өчен? Литәскуну фихи. Төндә ял итәр өчен. Ял итәр өчен. Төндә без ял итәбез. Валитабтагу мин фадлихи. Аллаһ Тәгаләнең фазыйләтләрен эзләсеннәр өчен. Көндез Аллаһның фазыйләтләрен без эзлибез. Ягъни кәсеп итәбез, мал кәсеп итәбез, эшлибез, ял, ял итәргә дә мөмкин, төрле нәрсә булырга мөмкин, кунакка барырга мөмкин, Аллаһ Тәгаләнең фазыйләтләре. Вә ләгаллүкум тәшкурун, бәлки шөкер итәсез ди. Менә төн дә Аллаһ Тәгаләнең нимәте, көн дә Аллаһ Тәгаләнең нимәте. Әгәр дә төн булмаса, галимнәр әйтәләр, җир шары кызар бик каты ди. Монда яшәп булмас ди. Эссе булыр монда. Әле ярый безнең монда еще кыш бар. Ә бит Саудовская Аравияне карый, карыйк анда. Анда кеше төнне көтә. Анда төннән соң башлана тормыш. Көндез кешеләр өйләрендә чыгып булмый, анда 40 ничә градус, күләгәдә 45. Ахшамнан соң гына кеше чыга. Әгәр дә көн булмаса, төн генә булса, ничек без кәсеп итәр идек, ничек Аллаһтан фазыйләтне эзләр идек? Шуның өчен төн дә кирәк, көн дә кирәк. Бөтенесе бөтенесе кирәк. И Аллаһ Тәгалә әйтә, моңар шөкер итегез ди. Бу да зур нимәтләр. Ардыгызмы? Юкмы? Мин тагын бер икенче өлеше багаз бар әле.